Чираттагы кытлау хатыбыз Самара шәһәренә аша. Бүген үзенең матур туган көнен, 35 яшьлек юбилеен безнең кадерле кешебез, Зур Чиркли авылында туып үскән Мордгалимова Аниса Идрисовна каршылый. Аны матур юбилее белән, сеңеле Алиса гаиләсе белән, әнисе, энесе Раил, тормыш иптәше Венера котлыйлар. Анисәбез кечкенәдән үк мәрхәмәтле, йомшак күңелле бала булып үсте. Ул безнең пәйгамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе. Тыйнак, кадерледән кадерле. Туганлык кадерен хаклап, кадерләп яши. Гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәлләреннән килгәнчә ярдәм итеп тора. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә, гел ярдәмгә ашыга. Бүген инде Анисәбезнең гаиләсе бик матур. Тормышын матурлап ул әни дә булды, яраткан хатын да була алды. Анисәбез, без сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең, 35 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы туганыбыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балагызның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Кадерле без, сиңа аяз күк йөзе, кырыштайнык сәламәтлек, кояштай озын гомер, чиксез шатлыклар телибез. Синдәй кешеләр бик аз очрый-торганнардыр. Бел, без еракта яшәсәк тә, синең хакта онытмыйбыз. Киресенчә, гел сагынып, горурланып яшибез. Алтын алма кисәгебез, Анисәбез шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 35 ул күп түгел бит, бер туктап җырлап алу. Яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә тереп салу. Әкрен генә барысында син булдырып киләсең. Якыннарың, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, якыныбыз бәхетле булып торсын. Җылы оясын да инде бары шатлыктан кырсын. Аны уңыш дигәннәре кайчанда ташламасын. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча, сөенешләр татысын. Баш очында май кояшы һәр чак аның балкысын. Кытлы булсын туган көнең, кабул ит җыр бүләккә. Матур җырларны салабыз истәп сиңа теләккә. Кадерле Аниса Идрисовна, туган якларыгыздан искән җил сезне назлап алып, сөеп кышып теләкләр белән бергә матур җырда илтсен иде. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Бәхетле рәхәт яшәсен.
Каршылыйк biz туган күннәрне. Якынымның туган көне бүген. Ул бәхетле рәхәт яшәсен. Айгырмасын гомер үтәде. Кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген. Ул бәхетле рәхәт яшәсен. Айгырмасын гомер үтәде. Кадерләрен белеп яшәсен. Якынымның туган көне бүген. Ул бәхетле рәхәт яшәсен. Кайгырмасын гомер